Здравствуйте, уважаемые жители города Азнакаева и Азнакаевского района. Весь 2020 год у нас прошел в борьбе с коронавирусной инфекцией. Разрабатывались эффективные методы лечения и диагностики этого грозного заболевания. Во всех регионах страны, также и в нашем Татарстане, в нашем районе, начали открываться специализированные госпитали для лечения больных коронавирусной инфекцией. Но, несмотря на все эффективные мероприятия, которые проводились у нас в нашей стране в борьбе с данной инфекцией, рост COVID-19 не прекращался. Временные спады заболеваемости сменяются резким подъемом заболеваемости. И в настоящее время самым эффективным способом защиты является вакцинация против этой инфекции. Начиная с декабря 2020 года по Татарстану началась прививочная кампания. И цель вакцинации – защитить тех, кто наиболее подвержен риску заражения. И это в первую очередь, конечно же, те, кто работает с населением и в организованных коллективах. Кроме того, вакцинация необходима людям, для которых заражение коронавирусной инфекцией наиболее опасно. Это лица с хроническими заболеваниями бронхолегочной системы, сердечно-сосудистой системы, сахарным диабетом, ожирением и так далее. Прививка проводится в 2 этапа с интервалом 21 день. Устойчивый иммунитет формируется через 3-4 недели после вакцинации. По прогнозам, иммунитет будет составлять не менее 1 года, но по отдельным прогнозам даже более 2 лет. В Татарстане используется вакцина Гамковид-Вак, по-другому она называется Спутник Ви или Спутник-5 и Эпивак Корона. В частности, в нашем районе пока поступала только вакцина Гамковид-Вак, или по-другому, еще раз напоминаю вам, называется она Спутник Ви. Она состоит из 2 компонентов. Первый компонент вакцины, он идет в коробке с синей полосочкой, и второй компонент с красной полосочкой. То есть сначала проводится вакцинация первым компонентом, и уже на 21 день проводится вакцинация вторым компонентом. Конечно же, прививки против коронавирусной инфекции не являются принудительными, но каждый человек должен быть ответственным за свое здоровье и здоровье тех, кто рядом с ними. Вакцинируя себя, вы косвенно защищаете своих родных и близких, так как не можете быть источником инфекции. Смысл массовой вакцинации не только в том, чтобы защитить отдельного человека, но также защитить и окружающих. Спасибо за внимание. Min başımda karşımda çakatma, ul başka bir cillerini her şakta. Uynasın öyle cilleri, lakin min bir tokmaklarına, elbet günler çıkarram. Hayırlı irde, ya. Hayırlı irde, Winnie Pooh. Әлеге күңелле театральләштерелгән күренешне Азнакай сәнгать мәктәбендә эшләүче балалар театр студиясе, театр түгәрәге җитәкчесе Илдар Динмөхәммәтов куйды. Илдар Ансарулы үзе дә яшьтән үк сәнгать белән мавыккан иҗади кеше. Әле күптән түгел генә ул республикада узган татар сүзе бәйгесе җиңүчесе һәм Әлмәт шәһәрендә үткәрелгән Урсал тауда конкурсында гран-при яулап кайтты. Театрга ничек киләсең ул? Бу һөнәрне сайларга аңа кем этәргеч бирә? Әңгәмәне журналист Резида Шарипова алып бара. Күптәнге хыялым дисәм дә дөрес булыр, бәлкем, чөнки мин режиссер театр бүлеген тамамладым. Казан дәүләт институтының, мәдәният институтының. Шуңа инде ничектер язмыш шулай булды, һәрвакыт җитәкче урынга куйдылар. Минем концертлар белән йөргән вакытларда да ничектер барыбер аңа тартылсам да вакытым җитеп бетмидер ие.
Менә инде 17 елда без инде Азнакай сәнгать мәктәбендә менә шушы театр классына ниһаят җитлеге беттек дип әйтим һәм шушы классны ачтык, Аллага шөкер. Минем күптәнге хыялым тормышка ашты. Менә шулай итеп без инде татар классы дип ачтык һәм инде бүгенге көндә менә миндә 3 класс, алар актерлык осталыгына һәм сәнгатьле уку, инде шушы юнәлеш буенча мин алар белән эшлим бүгенге көндә. Нинди әсәрләр аласыз, сез нәрсәгә игътибар итәсез, нинди юнәлеш бирәсез? Безнең балалар язучылары инде бигрәк тә балалар яратып ятлыйлар Роберт Миңнуллинның шигырьләрен бик яраталар. Андан соң инде алар тагын үзе безнең шагыйрәләрнең дә менә инде монда да әле минем өстәлемдә генә дә Илмира Салахова. Аның шигырьләрендә бик матур итеп ятлыйлар, бик матур итеп сөйлиләр. Инде тагын мәсьәләләр, гомумән Галимҗан Гилманов, Насың инде безнең шагыйрьләребездән Муса Җәлил, Габдулла Тукай, бөтен классикларның да алар инде әсәрләрен бөтенесендә рәхәтләнеп ятлыйлар. Чөнки ни өчен дигәндә һәрбер шигырьнегә анализ ясыйбыз. Менә нәрсә турында, ул аны аңлыймы, аңлап сөйлиме ул аны. Менә шушыңа иченә кирип, шигырьне аңлап бетергәннән соң ул яңадан кызыксынып китеп, инде шушы рәхәтләнеп тә сөйлиләр инде анасын. Чыннан да без сез бит инде рус мәктәбендә белем алучы татар балалары белән эшлисез күбрәк, шуңа күрә аларга авыр да бирелә торгандыр инде. Менә безнең игътибар итсәгез, менә сузык авазлар бар. Мин килгән беренче балага ук мин инде укытып карыйм. Алар шуннан да укыйлар. Хәрефнең әйтелеше русча. Менә гел гади генә А хәрефен генә алыйк татарның. Алар аны А диләр бит инде. Мин әйтәм, алма ничек була, яблоко ничек була татарча. Алар инде алма ди. Мен әйтәм, нигә алма дип әйтмисең соң? Алма дип әйтәсең бит. Менә ул аның геннарында утырамы, белмим. Ул аны алма икәнен белә. Бүгенге көн белән ул бәйләнешледер. Күбрәк русча сөйләшергә тырышалар бит инде. Менә шуның белән аларның О, мәйтәм О түгел, О. Гади генә бит безнеке. А хәрефе Ага караганда О, безнең иреннәр хәрәкәттә матур, безнең аваз күпкә матуррак. Карагыз әле, шуңа игътибар итегез дип, менә аннан соң инде алар аны матур итеп тырышып шулай әйтәләр, Аллага шөкер. Шулай итеп эшлибез, менә һәрбер сүзнең мәгънәсенә төшенеп, аңлап, нәрсә әйтергә тели. Аннан соң әле тагын бар шунсы, сверхзадача дип йөртеләйн ул безнең. Менә минем күзлектән карау, ул шигырьне аңлау, ул бер әйбер. Ул бала аны аңлаганнан соң, менә син әйтәм, кайсысын ныграк итеп әйтәсең килә тамашачыга. Менә ул үзенчә әйтән соң. Ул тагын да күңеллерәк. Ул янып китә аннан соң. Менә шул төшен шулай итеп әйтеп. Уңышларыбыз бик күп. Бүгенге көндә инде әйтәм бит, мин сәхнә телен иртәрәк башладым, әле директор булып эшләгәндә үк. Шуның өчен безнең бик международный халыкара конкурсларда алган уңышларыбыз, Аллага шөкер. Инде минем 2 балам Әлмәттә укый. Бездән берсе иртәрәк китте, берсе инде миндә предмет по выбору укып, Мансурова Мәдинә һәм Асибакова Илүзә Әлмәтнең шушы музыкаль көллиятендә, театр бүлегендә укыйлар бүгенге көндә. Бик матур итеп. Менә Мәдинә 18нче елда Җәлил укуларында 1нче урынны алган иде. Ул бик зур уңыш булды инде безнең өчен. Менә быел минем Латыйпов Нариман 1нче урынны алып кайтты шушук Җәлил укулары. Аннан соң инде без менә Илхамият дигән шушы нидә катнаштык. Шулай ук халыкара конкурс моны Казан мәдәният институты үткәрде. Анда минем 2 бала инде дипломатлар булдылар барсы да, 1нче тапкыр катнаштылар. Шулай да 1нче урынны 2 һәм 2нче урынны тагын 2 алдылар.
Тагын инде «Открой себя талант» республика күләмендә үткәрелде конкурс. Анда безнең инде 4 баланы алып бардык без. Берсе безнең беренче урын алды, лауреат булды. Өченче урын лауреат булдылар. Көннәрдән бер көнне эше бер вакытта да аеруча җомга көннәрне уңмый торган сыры карт ишәк ия күл буенда басып, тормышның сәер яклары турында уйланып тора иде. Кызганыч күренеш, үзәк өзгөч күренеш, коточкыч. Менә бит, шулай дип уйлаган идем дә мин. Бу яктан да яхшырак түгел. Барсы да ни өчен, нинди сәбәп белән, моннан нинди нәтиҗәләр ясап була? Мин башымнан каршы микән жак катма. Ул башта бит җилләр уйный һәр чакта. Уйнасын әйдә җилләре, ләкин мин бит аңлакларны әйбәт кенә чыгарам. Хәйле иртә, я. Хәерле иртә, Винни-Пух. Ансына мин шәхсән шикләнәм. Ничек хәлләр? Ничек? Бер ничек тә түгел шикелле. Нигә? Нәрсә булды? Берни дә, Винни-Пух. Аптырысы юк. Һәркемдә булдыра алмый бит. Нәрсә булдыра алмый? Күңел ашарга, җырларга, биергә. Бик әйбәт, шәп. Әнә шундыйлар инде. Ой, акырыңа ни булды синең? Аның белән нәрсә булырга мөмкин инде? Юк бит ул. Ялгышмыйсыңмы? Кырык я бар, я бөтенләй юк. Монда ялгышу була алмый. Алайса, нәрсә бар анда? Берни дә. Булмас. Ахырсыз син хаклы. Мөгаен синең кайдадыр кулдыргансың. Юк, мөгаен аны кемдер урлаган. Хәер, аптырысы юк. Шундый көндә үзем бәхетсез булуга җиткән инде. Ә нинди көнсең бүген? Җомга. Минем туган көнем. Синең туган көнең. Әйе, күрмисеңме әллә, бүләкләр, туган көн бәлеше, шикәрле мүк җиләге, башкасы күрмисеңме әллә? Күрмим. Мин дә күрмим. Шаяру бу, ха-ха. Ләкин мин сарламыйм. Үземнең туган көнемдә бәхетсез булуга җиткән инде. Башкалар да күңелсезләнсә. Монда гына тор, бер кайда китмә. Мин хәзер. Ябалат! Ябалат! Ай килде. Саумы Винни-Пух. Нинди хәбәрләр? Хәбәрләр күңелсез. Ишәкнең койрыгы югалган. Койрыгы югалган? Ха-ха. Я шуннан бик кайгырау. Җитмәсә, аның бүген туган көнле әле. Беләсеңме, койрык бүтән көнне югалса, беркем дә сизмәс иде, ә монда Ябалак, аны ничектер юатырга кирәк. син берәр чарасын таптыңмы? Әйе, мин аңа файдалы чүлмәк бүләк итәм. Шушымы? Шәп чүлмәк. Монда кайчандыр бал тотканнар ахрысы. Анда теләсә нәрсә тотып була. Бик файдалы әйбер ул. Ләкин мин теләр идем, Аны яга бирергәме? әйе, теге Бергә бир дисеңме? юк. Син чүлмәккә Кутлым Пух дип язсаң иде. Шул гынамы? Калган нәрсә? Булай язарга кирәк. Туган көнем белән котлыйм. Шәхси тормышта бәхетләр телим. Шәп. Шулай ясалайса. Ләкин Пух дип язарга онытма. Син үзең белмисеңме? Беләм. Тик дөрес язылышым аксый минем. Ул
Uzeyben dik oksi. Yok, munda bütün sözler de sığmaz. Şülmek bit kişkine. Bilesin mi sen puh? Sen ona balay gıday. Dil bile. Самма винни. Самма Тимебран, sen nişisin bunda? Şoltara tırğa dilim uzun paraydım da. Ede buluşam, kitap tırağlı. Naşar haber var Timebran. İşekten kıyırığı yuvalğam. Kim yok algan? Kıyırık, anım bugün doğan günü. Niyedir aşmalar? Şunday doğan günde şunday hal mine. Ne kıyırık, ne bülek. Derse, yıklılar mı bunda alle? Puh. Puh. Bu senin yırtın bil. Dürüst, yalaysa krik. İyi tuğan til, imatur til, etken enkennin tili. Dünyada көп нәрсе bildim, sen tuğan til arkalı. Minellik bu til bilen, enken bişikte kilegi. Onları tünler boyu, etken hikaye çilegen. İyi tuğan til, her vakit erdemin bilensin. Kişkineden anlaşılgan, şotlığım koygan minin. İyi tuğan til, sende bulgan en eylek kılgandığım, Yorluqağı bit üzüm, hem etken enkennin xudam. Новый смарт-кроссовер Cherry Tiggo 4. Готовый показать свое превосходство. Стильный, технологичный, первый. Прикоснитесь к будущему уже сегодня. Открывая новые грани характера за рулем Cherry Tiggo 4. Запишитесь на тест-драйв у официального дилера «Диалог Авто» в городе Азнакаево. Шейхутдинова, 12Б, телефон 99006. Любые ремонтно-отделочные работы в квартире, доме, офисе 24 часа в сутки. Телефон 8 939 392 67. Колор. Еще больше торговых площадей и, как следствие, больше строительно-ремонтных инструментов и расходных материалов к ним, электротехнических изделий и сварочных аппаратов, сухих смесей, цемента, фанеры, утеплителя. Компания «Колор». От и до в решении ваших строительно-отделочных вопросов. Наш телефон 7 70 80. Дорогие мамы и папы, вы находитесь в трепетном ожидании малыша или уже являетесь счастливым родителем? Малыш Плюс готов решить многие вопросы, связанные с этими приятными событиями. Достойный ассортимент колясок, кроваток, а также манежи, качели, стол-стульчики, автокресла, санки, велосипеды, комплекты в кроватке и на выписку, одежда для детей с рождения и старше, обувь, игрушки, электромобили, детское питание, косметика, подгузники и многое другое вряд ли останутся без вашего решения приобрести все необходимое в одном месте. Малыш Плюс. Все от А до Я для вашего малыша. Азнакаево, Ленина, 27, телефон 9 56 42. Ежедневные рейсы в Альметьевск от пассажирского агентства «Мандарин», генерального транспортного партнера ТНТ Азнакаево. Отправление из Азнакаева в 6, 6:30, 7, 8, 9, 10, 11, 13, 14, 15, 16, 17 и 18:00. Из Альметьевска в 7:30, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 и 19:30. Остановки: онкологическая больница, ТЦ «Панорама», Деканевче, драмтеатр, главпочтамт, медсанчасть, Макдональдс, Огни, Тихоновка, Мактама. Развозим по городу и осуществляем курьерскую доставку. Магазин «Строймаркет» предлагает новую линейку товаров в своем ассортименте, а именно все необходимое для оборудования бани, банные печи, газовые горелки, дымоходы и комплектующие элементы к ним, а также деревянные изделия для отделки и оснащения внутреннего интерьера помещения бани. Традиционно мы сохраняем широкий ассортимент строительно-отделочных материалов, различных инструментов для ремонта, лакокрасочных изделий, грунтов, шпатлевок, расходных материалов для подвода воды и всего самого необходимого в хозяйстве и быту. Магазин «Строймаркет» – ваш надежный и выгодный партнер в строительстве и ремонте. Наш адрес – улица Гагарина, 2А, телефон 8 917 913 27 70.